Дәвам итәбез. Бүген Иске Кулатка бистәсендә гомер кичерүче тагын бер милләттәшебез Фәзилә Мясум кызы Рязапова да 55 яшьлек матур юбилеен каршылый. Әлеге күркәм гомер бәйрәме белән аны ихластан әтисе Мясум Зиннәтович, тормыш иптәше Мөстәким Мөхәррәмович, кызы Гөлшат, тормыш иптәше Радик, оныклары Ленар һәм Илдар, кодагысы Наилә Рәхимҗановна котлыйлар. Кадерле кызым, сиңа инде бүген 55. Ылыгайган көнемдә сине котлау мөмкинлеге булуына мин бик шат. Алтын алма. Теләгем юбилееңдә бары исәнлек, саулык, гаиләңә иминлек, бала-оныкларыңа бары бәхетле еллар. Алда да синең хөрмәт рәхмәтеңне күреп, дугаларымнан ташламыйча бергәләп яшигәле. Йөрәгемнең түрендә иң олы урын алган, кадерле, яраткан хатыным. Яшьлек таңында очраткан гомерлек мәхәббәтем, сөекле тормыш иптәшем. Бүген синең гүзәл бәйрәмең. Менә инде әкрен генә без синең белән матур пар, тулы бер гаилә булып, бердәм, тату гына балабызны үстереп, картлык көннәренә якынлаштык. Бер генә мизгелгә дә үз гомеремдә сине яр итеп сайлаганыма үкенгәнем юк. Киресенчә, Аллаһыма мең рәхмәтләр әйтеп яшим, сине миңа терәк итеп биргәнгә. Яратам дигән сүземне кабатлыйм кат-кат бүген. Аяз булсын гомереңдә һәр вакыт синең күгең. Рәхмәт җаным, сөяр өчен биргәнеңә дәрт миңа. Туган көндә бүләгем тик зур мәхәббәтем сиңа. Синдәй тормыш иптәшләре меңнәргә тик бер була. Минем кебек бәхетлеләр дөньяга сирәк туа. Әнкәй, котлау хатыбызның башында сиңа бу дөньяда иң олы зат гомер бүләк иткәнең өчен рәхмәт әйтәсем килә, дип дәвам итә бу хатны кызыгыз Гөлшат. Мин бәхетле балачак күрдем. Үз башым тулы, табыныбыздан ризык изелмәде. Ни сораганымны, ни теләгәннәремне әткәй белән үтәргә тырыштыгыз. Инде мин үз урынымны бу тормышта сезнең ярдәмегез белән таба алдым. Бу бәйрәмне үзеңнеке генә диеп торма. Бу бәйрәм безнеке дә. Син бар чакта туган өебезнең уты сүнмәс, авылга кайтырга мөмкинлегебез булыр. Бу озак шулай булсын иде. Тәгәри күземнән яшьләр, кайгылардан түгел ул. Әнкәемнең туган көне, яшьләрем сәбәбе шул. Өйрәттең дә бар нәрсәгә, бирдең киңәшең һәрчак. Искә төшә әнкәй назы, гөрләп искән балачак. Күзләреңдә синең яшьләр һаман. Бу шатлык яшьләре түгелме? Әйдә инде шатлыкка күмиек бүгенге бәйрәмең көнеңне. Синдәй гүзәл әниләр бик сирәк туалардыр безнең дөньяга. Өләшәсең бар йөрәк җылыңны, бала онук, һәрбер туганга. Югалтулар кичерүе сындырмасын, шатлыклар җитәрлек булсыннар. Бүген шаугыр килеп өебезгә бар туган, дусларын булсыннар. Рәхмәт әйтсәк тә аз булыр. Син лайык иң матур сүзләргә. Мең яшә, әнкәем бары шатлык белән, өләшеп тик бәхет безләргә. Кадерле безнең. Февраль айлары сиңа бик матур, хатын-кызлар өчен күркәм булган юбилей бәйрәме алып килделәр. 55-кә җиткәч, адәм баласы әкренләп артына борылып карап, узган елларына, үткән елларына бәя бирә ала. Синең үткән елларың бик матур, аңа кер, тузан утыра алмаслык. Без якыннарың өчен син киң күңелле, ачык йөзле кардәш. Гел ярдәм итәр өчен вакыт та, мөмкинлек тә табасың. Серләребезне саклый ала торган сердәшебез дә син. Бу матур гомер бәйрәмендә сиңа әлбәттә иң беренчедән юбилейлар күп килүен телим. Аның һәрберсе шатлыклар гына алып килсен. Юкка барга кәефләрең төшмичә, якыннарыңның янында булуын тоеп, матур гомер итеп, картлык көннәреңә барып җит. Кодагыем 55 яшьлек юбилеен каршылый. Картайла әкрен генә диеп күңелендә уйлый. Иртәрәк әле уйларга, картлык килү турында. Менә матур утырасың син лаеклы урында. Гомерләрнең әле бары матур вакыты җитә. Бу чакларда бар мәшәкать, борчулар артка китә. Кадерле без, насыйп булсын 100 яшеңә җитергә. Аны узып безне әле шатлыкларга күмергә. Хөрмәтле Фәзилә Мясумовна, якын кешеләрегезнең бар теләкләренә кушылып, алар сайлаган матур җырны бүләккә яңгыратабыз. Рәхәтләнеп тыңлагыз, юбилеегыз котлы булсын. Усада күпме гомерләр, югалмаган кадерләр,
Тура җиләкле урманнарың исеңдә күңелеңдә бер атлы хатирәләр яңаралар күңелдә теләкләреңнең моторларын атап сиңа юлыбыз олы хөрмәт хисе белән әнием сине зурлыйбыз теләкләреңнең моторларын атап сиңа юлыбыз олы хөрмәт хисе белән әнием сине зурлыйбыз балаларың, оныкларың, туганнарың янында яшә шатлыкка күмелеп тагын да фәрештәгә тиң гүзәл зат безнең өчен горурлы сокландыра барыбызны синдә булган сабырлык теләкләреңнең моторларын атап сиңа юлыбыз олы хөрмәт хисе белән әнием сине зурлыйбыз теләкләреңнең моторларын атап сиңа юлыбыз олы хөрмәт хисе белән әнием сине зурлыйбыз кешелекле уңган булган тик кадерле син безгә парлы җырлы гомерләрдә җитче әнием син йөзгә юбилеем менә бүген узган күпме гомерләр узса да